Басуларда шешүләр кырышлары беткәч, татар халкының көчен, рухын, хезмәт тәҗрибәсен, гореф-гадәтләрен, моңын, дәртен үз эченә алган, гасырлардан гасырларга күчкән Сабан туен бәйрәм итәбез. Ул элек-электән аксакаллар тарафыннан оештырылган. Сабан туен уздыру көне һәм урыны билгеләнгәч, бирнә җыю яки сүрән сугу башлана. Бу күңелле эшкә яшьләр алына. Озын кулга тотып гармоннар белән өйдән өйгә кереп бүләк җыялар. Тукымалар, яулык, сөлге, гомумән кем нәрсә бирә ала. Шул ук вакытта ат чабышына да әзерлек бара. Ул тояк кыздыру дип атала. Татар авылларында әлеге йолалар бүгенге көндә дә сакланган. Шулай итеп, Сабан туялды көннәре күңелләргә матур хисләр калдырып гөрли бирә. Һәр йортка диярлек кунаклар кайта. Сабан туй бит әле ул туганнар, дуслар очрашу, яшь йөрәкләрнең танышу урыны да. Хөрмәтле кунакларыбыз, рәхим итегез безнең камышлы Сабан туена. Приветствуем вас на Камышлинской земле. Овеяны славой леса здесь, пригорки. Нет в мире прекраснее нашей сторонки. Мы живем здесь одной семьей. Здесь татары, чуваши, русские. И живем свой край родной. Камышлинский край, здесь поля и леса вокруг. Камышлинский край, родники с ключевой водой. Сабан туйда рәхим итегез! Җырлыйк дуслар бергәләп, җырлыйк дуслар, иң матур җырларны сайлап кына, иң матур җырларны сайлап кына. Nazemde hamar yendirsi, havaslı uyava buşlarını münbur şinzene şerililen salamlaptır. Irlık, sıvılık, deli sunaptır. Emir birle burunarda kamışla savanlar. Siz qaydan dip sırasağız, Alsutanlar yağından, urmanlı, iniş bulunlu, zur dini sağlığından, Tuqayның kırlayı gibi dini iste, sirli han bay, biyuge, jırga, şiğirge, bizde de stalar var. Jüreliler urnaşırlı buyu urmanları var. Былтырны гашыйк итәрлек сибәр кызларыбыз бар. Халкыбыз иркен, мул яши, кунакчыл халык бездә. Бер вакыт табып кунакка килеп чыгыгыз сез дә. Җәй җиттеме җиләкләре күңелне җәлеп итә. Килегез, килегез, мәчәләйне күрегез. Килегез, килегез, безгә кунакка. Сабан туе ул гореф-гадәтен халыкның саклый торган бәйрәме, ул көтеп алган, сагынып көтеп алган бәйрәмнәр. Халык аны кая булса, кая торса да, аны бәйрәмнәр уздырырга тиеш. Без инде менә Самар өлкәсендә үзебез шундый компактно проживающий татар халыгы булгач, инде үзебезгә шундый ответственность алып, шундый бәйрәм уздырырга булдык. Кадерле кунакларыбыз, сезне бүгенге бәйрәм белән шын күңелдән котлыйбыз. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости нашего праздника. Мы рады приветствовать вас в этот солнечный июньский день на первом сельском областном Сабантуе 2013. Җилкендерә и Сабантуй, кисләрне күңелдәге мәхәббәт булып җилкерди Сабантуй сөлгеләре.
сильно удивлен. Очень большой праздник, очень много людей собралось. По подсчетам здесь порядка около 10 тысяч людей. Это практически весь район Мышлинский. Я очень рад, что все-таки такие мероприятия проходят. Это события традиционные, такие национальные, они сплочают людей. Я вот думаю, что вот надо другим всем народам именно учиться от этого, именно от этих праздников, это сплочение, у нас все и остается. Хәерле көн, хөрмәтле якташлар, ерактан килгән кунаклар, дуслар. Исәнмесез, кадерле дуслар, кардәшләр, хөрмәтле аксакаллар, ак әбиләр. Сезне барыгызны Камышлы төбәгендә кайнар сәламлыйм. Рөхсәт итегез сезне беренче өлкә авылы Сабан туе халкыбызның сагынып, көтеп алган иң хөрмәтле матур милли бәйрәмебез белән котларга. Сабан туе әлеме күтәрелде мәйданга. Котлы булсын Сабан туе, безне күмсен зур данга. Исемесез дуслар! Здравствуйте, дорогие друзья! По поручению губернатора Самарской области Николая Ивановича Меркушкина сердечно поздравляю вас с татарским народным праздником Сабантуй! Район хуҗаларына, шушында минем скромный гына трудно шундай оценять итеп китү. Бу халык миңа бик нравится, мин аның белән эшләдем. Бүген көндә миңа присвоиться итеп бу звание, мин аны атнашу бөтен үзебезнең авыл кешеләренә. Җирдә яшәсәң, әгәр сөйерсәң, елмаер сиңа көткән бәхетең, кояш кебек балкыр фәридәм. Әлбәттә, хисләр дулкынландыргыч, бигрәк тә шушы безнең Камышлы җирен хөрмәтләп, үзебезнең өлкәбездән генә түгел, бик күп җирләрдән кунакларыбыз кайткан. Бу сәбәп бит инде халкыбызны берләштерүгә, туган җирләрен, туган нигезләрен онытмаска бер сәбәп китереп чыгара. Әлбәттә, читтә яшәгән халык Сабантуй бәйрәменә дип үзенең туган нигезенә кайта, туган төбәген әлбәттә туганнары белән аралаша. Моның инде әһәмияте бик зур халкыбыз өчен.
илгәре гирләр, ниләр булмаган, таш күтәреп чапканнар. Менә шу Сабан туенда шушы искелекне кертеп, безнең бүген гир күтәреп түгел, таш күтәреп яшьләр, батырлар чаптылар. Тагын бер үзгәреш, иң иске булган активтан тапкан бер үзгәреш бездә ул тауга чабу. Безнең яшь спортсменнар, яшь батырлар шушы Кәҗә тауына чабып, кайсы беренче килде, бик зур бүләкләр алдылар. Камышлы авылында элек-электә шушы Сабан туйлар гасырлар буенча үткәрелеп барган, сугыш елларында да туктамаган. Без менә шушларны искә төшереп, бүген Камышлы җирендә беренче өлкә Сабан туен уздырабыз. Быелгы Сабан туйда Самар өлкәсендә торып яткан 20 татар авыллары, татар поселениялары катнашты. Сабан туйының үзенчәлеге бигрәк тә матур. Күп Самар облысыннан килгән бөтен кунаклар, бөтенесе дә менә башлап ибәрделәр, шундый матур иттереп башлап ибәрделәр. Ансы бигрәк тә шат. Арттан килгән атларга күбрәк внимание бирергә кушалар бит инде, алар хайваннарны рәнҗетәсе килми. Соңгы килгән ат елый ди ул, нитеп, менә елый күзенә яшь килә аның. Кем инде чыптыра, кем нәрсәле, ашуннан шат нитә, күңеле була инде, шатлана. Яшьтә беренче мәртәбә Сабан туйда җиңдем. Шуннан соң инде үземнең висларда җиңеп килдем беренче урыннар. Аннары 24 яшымда абсолют батыр булып калдым Камышлы районында. Камышлы районында 4 мәртәбә абсолют батыр булдым инде.